Turmuşumның tengsiz bitəgəsin, ышанычлы, ныклы дирәгем. Син булганыга күрә янәшәмдә, тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдә. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдә. Бармы тагын берәү синең кебек, минем өчен янып көюче, шатлык кайгыларын уртак итеп, ихлас күңел белән сөюче. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас минем беркемдә. Саклый белгәнгәме, шул ук хисләр миндә сакланган. Ярый әле сине миңа кадәр җирдә беркем эзләп тапмаган. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Итә алмас мине беркемдән. Güzel Urazova,